Һаумыгыз без ККК тураһында йылыш үткәрәбез. Шулай итеп, безнең күп санкалар төшерелеп беткән. Хәзерге вакытка менә отчет менән килеп үтеп китәләр инде. Хөрмәтле достар, без әлеге мәлдә ДК Нефтяникта утырабыз. Ошо ДК Нефтяниктың зур бер залында бүген бездә бизнес-курс үтте. Шул бизнес-курстан соң без менә съемка булдырырга уйланык инде бит. Безнең әлеге мәлдә килеп сыкмай. Һәрбер актер көлә, авыр, түзеп булмай, бер кешенең йөзенә караһаң, икенче кешенең елмайгыһы, көлкеһе килә. Моны әлеге мәлдә Илназ үзе түзеп утыра. Мин түзмәйм, мин елмаям. Елмай утыра. Шулай итеп. Шул нимә әйтергә була? Айбулат күренмәгән йөри, ул иң безнең эшебезне башкара инде. Айбулат килергә. Вот һине микрофонга бүнесә һул. Оператор булып эшләү кыенмы? Һәм бездән актерлар сыгамы? Тырышканда актер сыга, но оператор шу кыен. Вакыт табар керек. Һәм бу жердә участвовать итәргә. Катнаша кирәк. Әйе, катнаша керек. Һин менә оператор булып уже беренче көн йөрим бит инде бездә. Алдан штатив манер торгайның, анимага бүген штатив хат. Мин дә шул работасы. Нисек штатив. Башта просто сценкалар урамда булган, онда кул калтырайт, тышта һава куйдым. Но шул да повлияло. И бunda комнатасында тегендә студиялар йылы и камераны бер урынга куеп калтыратмакка була. Или просто елкә алганда и все нормально. Алдай. Ул просто Ивана үзенең штативын ташыр. Ну, Айбулатты бер яктан аңлайбыз, бу икенче съемка үтә беренчеһе үтте. Тоже әле кайда бер ерак ердә инде. Бүген декантенкта бүгеннән ерак кына кирәк. Камера үзе 3 килограмм массаһы. Ана утырау безнең камера. Безнең әлеге вакытка иң кирәк аппарат инде. Шуңа Айбулатка кыенга төшәр уны күтәреп бирүе. Әйеме? Әле сынак кыенга түгел, нормально, без разницы. Ну, авырмы или авыр түгелме, оны не важно. Барыбер. Аңлашылды. Менә ККК конкурсы турында нимә әйтеп үтер идең? ККК конкурсы бик тә һәйбәт оештырылган, ул нык кирәкле дип уйлыйм. Чөнки безнең яшьләрдә развивать итәргә ошо видеосъемка үсештерергә кирәк. Ну, ничек әйтәм икән? Башкача әйт. Башкача әйтәм, просто кайбер сүзләр башкача белмәйм. Ну, кирәк, короче. Һинең фикерең аңлашылды. Һин киләсәктә оператор булып эшләр идеңме? Мин киләсәктә оператор булган көнне мин режиссер булып. И сценарий язам тоже һәйбәт булды. Сценарийга менә әйтәләр бит инде кешеләрнең талант табигатьтән бирелә дип, һин ничек уйлыйң? Һинең талант бармы? Талант бармы, белмәйм аны. Ну, баш эшләр кирәк нормально. Үзең бер сценарий караганың бармы? Язганым бар, ну, улар недоработанный. Просто идеялар бар, но сценарий юк. Ничек уйлыйң, шул идеяларны эшләп бетеп, берәй кыска метражлы кино төшерү һинең уеңда бармы? Оны белмәйм. Ну, киләсәктә булырга мөмкин. Менә һин режиссер булып килә дидең бит инде. Һине нимә тота? Шул кыска метражлы фильмнардан бит башланып китә бит инде. Мин шугала йөрим. Аңлашылды. Һин әлегә үзеңә опыт яң инде шул максаттарда. Һиңа зур рәхмәт әйткем килә безнең менә шулай ККК конкурсында катнашканың өчен. Алаберһә без зур үрдәрде яуларбыз дип уйлыйм. Һәм һиннән бик яхшы режиссер сыгыр дип уйлыйм инде. Һинең нинди теләкләрең бар ошо видеороликта карасларга? Башлый директор вступать. Молодец. Зур рәхмәт. Бер-ике һүздән генә бөтә аңлашылды. Һезнең менән Илназ Файзуллин һәм Айбулат Иргалин булды. Зур рәхмәт. Һәм Азамат Юлдыбаев. Азамат Юлдыбаев әлегә